Сәлем, малайлар һәм кызлар. Татар музыкаль авангардның 49-нчы чыгарылышы эфирда. Тиздән юбилей. Менә майның соңгы аларына да якынлашабыз. Алда җәй, җәй ул үзе бер икенче тормыш. Шуңа кәефләрегез яхшыдыр дигән өметтә калам. Сезне TMTV каналында тыма тапшырында мин диджей Вас сәламлим. Без башлыйбыз. Бүгінгі тапшыруда Алина Сафиуллина кияуге шықты. Мурат Гайсин Сандугай җырына клип төшергән. Гүзәл Уразова Асрамага бала алу хакында уйлана. Фирдус Тимаев автобус сатып алырга җыена. Алина Шәрипҗанова телевидениедан яңалыклар карамый башлаган. Кунак клип рубрикасы, ә кунакта Артур Маузер Сакс. Алина Сафиуллина кызыгырлык кәләшләр исемлеген ташлап китте. Җырчы кызга күптән түгел никах укыганнар. Кияү егете Рамил исемле икән. Яшьләр бер ел очрашып йөргәннән соң бергә гаилә корырга хәл иткәннәр. Мәхр бүләге итеп кияү егете Алинәгә алтын алкалар бүләк иткән. Никах мәҗлесе традиция буенча кыз ягында гөрләп узган. Без дә яшьләрне чын күңелдән шушы зур дата белән тәбрик итәбез. Һәм аларга олы мәхәббәт, сәламәт нәйләр, баллы тормыш телибез. Туган көн ул хисләреңнең тулган ташыган чагы, йөрәк ялкыннары дөрләп сүнмичә янар чагы. Алкышлар булсын әле дә, бакаллар булсын әле, ничек янмасын у йөрәк, туган көн булсын әле. Alkışlar bulsun әле дә, бакаллар булсын әле, ничек янмасын ул йөрәк, туган көн булсын әле. Язлар кебек шаулап ташып, ол гөлләргә күмелеп, безнең теләк гөлләр белән яшик бергә. Alkışlar bulsun әле дә, бакаллар булсын әле, ничек янмасын ул йөрәк, туган көн булсын әле. Мурат Гайсин Сандугай җырына клип төшергән. Мурат яңа иҗат җимешен әзерләү серләре белән уртаклашты. Клипка сценарий язу эше бик озакка сузылды. Бу эшкә әнием белән апам алынды. Клипның эштәлеге нигезендә нәкъ менә аларның фикерләре ята. Кульминация ноктасы булып гашык җаннарның бик күп еллар узгач кабат очрашып утыра. Тамашачылар клипны бик тиздән безнең каналда күрәчәкләр. Премьера июнь башында. Көтәбез. Соң килгәнгә мине гафу ит, безнең урын тагын буш инде. Үкенечләр бетми кабул ит, кирегә юллары да юк инде. Соң килгәнгә мине гафу ит, юллар урау иде тапмадым. Тыңладым бары йөрәкне тыңладым, юлларда ялгыз калдым. Ишетәсеңме йөрәк сызлый, күз яшьләрем сыймагач, күрәсеңме болытларда елый, юатырга син булмагач. Ишетәсеңме йөрәк сызлый, күз яшьләрем сыймагач, күрәсеңме болытларда елый, юатырга син булмагач. Гүзәл Уразова 3нче кат әни булырга мөмкин. Ул тәрбиягә бала алу хакында уйлана икән. Аласы килә, вакытым җитәрме икән дигән сорау борчый. Аларны алу бер хәл, кеше итеп үстерәсе дә бар бит. Әлбәттә, бу минем өчен зур җаваплылык. Бәлки 10 елдан соң концертларыбыз тәмамлангач, бу хакта ныклап уйлармын дип сөйли җырчы Азаплык радиосына. Монысы планнар гына. Тик менә Уразованың бүген мактанырлык эшләре дә бар икән. Уразова Лаиш районында урнашкан Сукыр балалар йортына ярдәм итә. Әфәрин Гүзәл, әфәрин. Яралама, жанны рәнҗетмәші, сине бит мине үзең сайладың. Урау, урау, юллар үтеп тагын, кырыс йөрәгемне яуладың.
Biz утырткан назлы сүйгүләрбез яңа биреләнә бит әле. Фирдус Тимаев гастрольләргә үзенең нурлатлы иҗат коллективы белән йөрүен без инде беләбез. Тик менә егетләрнең йөри торган транспортлары таралып беткән. Хәзер алар иҗат коллективлары өчен автобус эзли. Моңарчы заказ биргән автобуслары үз бәясен акламаган. Хәзер алар тагын автобус эзли. 8 кешелек кирәк икән. Әгәр сезнең 8 кешелек автобусыгыз булса, сез аны Фирдуска сата аласыз. Кыйбатка түгел. Яр буенда ялгыз агач, су буе ялгыз киме. Агачка кунган саны дугаш, җырлыйдыр моң су киге. Киме, ялгыз киме, нигә сиңа булай ялгыз? Синдә йөзгән яшь парларны, әллә аерды язмыш. Киме, ялгыз киме, нигә сиңа булай ялгыз? Синдә йөзгән яшь парларны, әллә аерды язмыш. Синдә йөзгән яшь парларны, әллә аерды язмыш. Алина Шәрипҗанова телевизордан яңалыклар карамый башлаган. Сәбәбе негатив җыярга теләмәү. Шунда Алина тиздән әни булачак. 30дан соң әни булырга җыену бик җаваплы да, бераз дулкынландыргыч та икән. Шуңа саф һавада йөрергә, уңай эмоциялар алырга, матурлыкка гына игътибар итәргә тырышам ди Шәрипҗанова. Дөрес әйтәсең, Алина. Бар да яхшы булыр. Яңалыклар карамасаң, TMTV каналын кара. Нишә кышлар үтте, нишә язлар килде, ак күлмәкләр килде, киясен сөеп үләгеттең, мине ялгыз иттең, авыр миңа ничек түзәсең, агым сулар булсам, Кышлар булсам гизәр идем күкне диңгезне, дөрләп янган күңел газаплана бүген, күрер өчен бары бер сине көтәм иркәм, көндә төштә күрәм, ни кайтмый Җырчылар белән бер рәттән безнең эфирыбызга кунакка талантлы музыкантлар да килә башлады. Шуларның берсе саксофончы Артур Маузер Сакс. Кичкенә генә рекламадан соң. Тыма программасында бүген кунакта Артур Маузер Сакс. Артур, исәнме? Сәламәт. Исәнме дип эндәшәм һәм иң беренче ишетеп, әйдә программа башында ук без билгеләп куйган синең псевдонимны. Артур, синең исемең Сакс, саксофон дигән сүздән алынган, ә менә Маузер деген сүз бездә кичкенә генә табышма куята. Саксофон ул Адольф Саксның фамилиясе. Адольф Сакс. Адольф Сакс ул саксофонны уйлап тапкан кеше. 1842 елны Бельгия мастеры Адольф Сакс Парижда саксофон уйлап таба. Саксофон дигән рубрикабыз булып узды безнең программада. Дәвам итәбез. Маузер инде ул мин Артур Маузерович. Минем исеме Маузер. Маузер. Бу татарча Маузер була инде, белме? Менә бит. Җәмәгать күрәсезме? Әллә каян эзләп торасы юк икән псевдонимны. Минем әти Хәмбәл шуңа күрә мин Айвас Хәмбәл iPad булырмын инде, скорее всего. Бүген безнең уникаль эфир булачак. Нәрсә өчен дип сорасаң, син шулай дип сорам инде. Нәрсә өчен? Чөнки эфирда зәңгәр экраннарда бабочка кигән ике сакал тора. Бу синең яңа имидж. Яңа диргә булай, мин хәзер күбрәк шундый классик образга күчә башладым һәм инде музыканы да әзрәк кенә более шундый классик якка
юнәлдерәм. Менә хәзер образдан башлайбыз. Мен синең карап торам, күзәтеп торам образларың, нәме? Син бик еш чәч стилеңне дә алыштырасың, кием стилеңне дә, нәме? Бу синең бер төрле эзләнүме, әллә исә шулай туясыңмы син үзеңне теге? Шулай алыштырырга кирәк образны еш дип. Бер яктан ул эзләнү дә һәм мен бит яшь, шуңа күрә төрле кызык нәрсә мен ашый, шуны эшлим дигән була инде. Мен һәрвакыт чәчне кисеп карыйс килә, бик кыска итеп, менә теге җәйдә кистем чәчне, ләкин ул берсенә дә ошамады. Алар кире үстердем. Шуңа эзләнәм дигән була инде. Төрле образлар, төрле киемдә дә, чәчтә дә, Һәм кызларда да. һәм кызларда. Кызларда да. Музыка, классик музыка дидең. Классик музыкага килеп җиттем дидең. Син нima? Килеп җиттем дип әйтү ничек? Хәзер син күбрәк классик музыка белән шөгыльләнәсең, аңламыйча, әйме? Юк, именно классик демәсем, классик музыканы мен сәнгать көллиятында бик күп уйнадым 4 ел буе. Анда безнең направление именно классический иде. Ул Бетховен, Бах произведениялары. 4 ел буе мен аны уйнадым. Ләкин не жалею дигән була, чөнки основа всех основ ул классика дияләр. Аннары инде монда консерваториягә күчкәч, поступать иткәч, яңадан классика башланды. Шуңа күрә мин әзрәк ул вакытта инде туйган идем һәм ничектер, саксофонда джаз уйныйсы килә. Шуңа күрә мин күчтем КГУ-га, анда кулёкка, эстрадно-джазовое отделениега. А хәзер классика, именно классика түгел, ә менә шул клубная музыка, соул, джаз һәм ничектер ниндидер шундый классикарак формада инде ул бара. Более сдержанныйрак, более солидныйрак дип. Менә хәзер ни өчен солидный дисәгез, солидный музыкантка акчаны да күбрәк һәм солидныйрак түлиләр. Артур, әйдәбез башлыйк иң төптән, иң башыннан. Саксофон кайчан синең матур гаиләңә ишек шакып килеп керде һәм күңелеңдә урын алды? Үз теләгең идеме саксофонда уйнау? Әллә исә теге гадәттә бит балаларны әтиләре, әниләре, улым син буласың. Ничек башланды синдә? Саксофонга мәхәббәт минем уянды 2003 елны. Былай вообще музыкага мен бәләкәй чактан ук гашык идем. Үзең гашык. Әти-әни YouTube нча түгел теге. Юк. Улым бар, укы син Бах кебек булырга. Юк. Мен 90-нчы елда тудым, 95-нчы елларда 5 яшьләр тирәсендә мен урындыкка басып төрле җырлар җырлыйдым һәрвакыт. Төрле бәйрәмнәрдә дигән. Беренче музыкага кирип китү ул минем вокал булды инде. И 2003 елны тавыш үзгәрә башлагач, переходный возрастта, мин җырларга ярамый инде, ломка голос вакытында. Музыканы туктатмаска булдым. Һәм әтигә әйттем, миңа берәр нинди бәлки инструмент, берәр нинди баянмы анда, фортепианомы. Саксофонны уйлаганың да юк. Мин уйлаган юк, минем аны бик күргән дә юк иде. Әтигә шуйды ул яшьтән ук, һәм ул мине музыка мәктәбенә барды да, анда мине укытучы күрү белән әйтте, бу егеткә саксофон килешәчәк дип. Так, бу егет формасы буенча саксофонда уйнаган егет. Иреннәргә карады. Иреннәргә карады. Бау нинди матур иреннәр. Саксофон килешә сиңа. И күреп, уйнап карап, миңа бик ошады да, шуннан киттем дә 2003 елда, 13 яшьтә. Хәтерлисеңме беренче саксофоныңны? Исәнме ул? Беренче саксофон исән, ләкин кая икәнен белмим. Кая икәнен белмибез. Әлеге көндә эзләүләр бара, эзләнүләр. Беренче саксофонда уйнап караганымда хәтердә бик авыр иде ул минем өчен, чөнки дыхание бик күп кирәк анда. Ул бер произведениене уйнау, бер 30 шарка барткан кебек. 30 килокалорияны дигән кебек. Жа мен баш әйләнеп пиялган да бар. Саксофон уйнаганда. Менә сиңа. Җиңел түгел. Саксофон. Саксофон белән бер рәттән әле син вокал белән шөгыльләндем дидең име? Теге яшүсмер чакка кадәр тавыш үзгәрә башлагач туктатып тордың. Ләкин бит хәзер син вокал белән вокалны ташламыйсың дип әйтәсем килә. Җырлар язасың, җырлар яздырасың, җырлыйсың. Ки бу кире әйләнеп кайттымы бу? Әләйсә теге сагынып үзең кире әйләнеп кайттымы аңа? Ул Тавыш кире нормальләштеме анда? Тавыш та кире нормальләште. Мин һәр вакыт җырчы буласы килә иде, дөресен генә әйтәм. Миңа җырларга бик ошый.
Вакыт җитмәйде. Дөресен генә әйткәндә, саксофонда уйнаганда, өйрәнгәндә вокалга вакыт җитмәйде. Хәзер инде ничектер вакытта табырга тырышабыз. Айнур Шарап исемле егет белән әле альбом эшли башладык. Анда вокал булачак. Бу альбом булачак ниндирәк юнәлештә? Альбом белсәгез инде шундый зарубежный җырчылар бар. The Weeknd, Nord, Romeo. Bilәбез, без аны беләбез. Джастин Тимберлейк бәлки. Аншын беләбез. Вот шундыйрак стильдән индидер, ләкин инде ул татарча булачак. Бу татарча альбом. Татарча альбом. Татарча вокал, Һәм саксофон. татарча саксофон. Сез саксофонны да татарчалаштырдыгыз. Бу юк, аңлатып бетерә әле, син моны хәзер төпкә кер. Син бу тулы җырлардан гына торачакмы? Әләйсә татар кайбер әсәрләрнең саксофон белән уйналган варианты булачакмы? Бу ниндирәк? Ул җырлар шундый кыска гына булмый, бер 7 минутлык җырлар, мәсәлән. Башында башлана вокал, күчеп китә саксофонга. Башында шундый soul, jazz, disco шундый стильдә башлана и Уртасында әле бер уртасына җиткәчерәк егылып та аласың. Аңны югалтып. кульминационный моментында ул уже шундый клубныйракка күчә инде. Шундый төрле жанр дип әйтергә була, Әйе. Ну, татарча берничә халык җырларда булачак, шундый яңа стильдә. Бу беләсеңме нәрсә белән яхшы синең? Саксофон белән вакытында шөгыльләнә башлаган, син җырчы булырга тели идең, ә бүгенге көндә син саксофонист җырчы. Яисә җырчы саксофонист. Как кофе два в одном. Әле мин саксофонист җырчы, ләкин минем хәзер шундый цель җырчы саксофонист булырга. Җырчы саксофонист булырга. Әйе. Бар Луи Армстронг җырчы трубада уйныймы? Әйе. Ә җырчы саксофонистны минем әле күргәнем юк иде. Җырчы Бәлки син саксофонист Татарстанда точно инде. Татарстанда юк. Муса Маликов бар безнең берәү. Шундый. Муса Маликов. Муса Маликов җырлаган. Муса Маликовка инде хәзер 58 яшь, шуның өчен синең бөтен шансларың бар. Син бит әле Артур татар җырларын гына җырлап, шушы юнәлештә генә туктап калырга җыенмыйсың аңлам, шәйме? Синең әле арсеналыңда бар берничә рус телендә яңгыранган, җырланган җырың. Әлбәттә. Синең хәзер беләсем килә минем төп максатларыңны. Син хәзер төрле чит ил композицияларына саксофон вариантын яздырасың. Рус телендә җырлар җырлыйсың. Син төп максатың нинди менә? Музыкант буларак. Төп максат минем музыкант буларак бик перспективный, известный музыкант булырга инде. Хотя бы Майкл Джексон кебек кирәк инде. Майкл Джексон кебегрәк кенә. Дөнья күрәм. Син хәзер Рәсәй эстрадасына, Рәсәй шоу-бизнесына тартыласыңмы? Әлегә минем уку калды тагын 1 ел, 5нче курс. Шуңа күрә мин әле Казанда һәм татар халкы өчен шушы альбомны эшләп бетереп, аны кешеләргә күрсәтеп, кешеләрнең кәефләрен күтәреп, инде әкренләп тагын Мәскәүгә инде менә 2 атналык кына барып килгәнмен, анда клубта чыгыш ясаган идем. Анда бик шатлар. Анда даже бер егет бар MTV-дан. Минем коллегам әллә? Синең коллегаңа. Сәлам әйттеңме син миннән? Сәлам әйттем. Тоже интервьюга чакырды мине. Ага. TMTV каналында Артур синең бүгенге көндә 2 клибың бара, трансляцияләнә. Беләсеңме син шуны? Беренчесе аның Кайда? икенчесе кем белән, өченчесе нәрсәгә? Юк, әлбәттә исеме кайда? Кайда дип аталаймы? Бу клипның төшерү тарихы. Бармы аның төшерү тарихы? Яисә клипкә чыкты ул? Кайда клибын Алмаз Самигуллин исемле егет сүзләрен һәм музыкасын язды, режиссер Илшат Рахимбай. Рахимбай Илшат. Без аны нәкъ 2 ел элек төшердек Казан шәһәрендә һәм 2 төн һәм көн эчендә төшереп бетердек без аны. Ул инде Фучик урамының бер йортның түбәсендә. Так. Анда бик кызыклы бер ситуация булган иде. Без беренче тапкыр мен анда үзем генә менгәнем ул түбәгә карар өчен разведкага дигән була. И анда бар иде ишек шундый. Йозак белән. Шундый кодовый замоклар белән. Ага. Ул ачык иде, мен анда мендем, төштем, кайтып киттем өйгә и примерно бер атнадан килдек без анда клипны төшерергә дип уже рассвет встречать. Сен ашады түбә? Түбә ашады, рассветка бер ярты сәгать калган иде. Карыйбыз теге йозак уже ябык. Менә син әле. Йозак ябык и торабыз нишләргә. Клип инде. Клип, русча дип әйткән, на грани срыва.
yarım saat kaldı quyosh shiğirga. Hem Almaz ete 1830 nechadir deb aytdi, ne bir aytib bora. Tigini jiyabız çık yozaq başla. Mana sen ana. Demak, bunda ikki variant bizning. Birinchisi Olmaz bizning birazma kuriyazchilik bilan shug'ullanadi. Ikkinchisi Olmaz o'zi beklab ketgan. Yozaqligi. Olmaz o'zi beklab ketgan. Yo'q, anda shunday qiziqli momentlar ko'p edi. Ha, butinsini esga olib bo'lmaydi. Mana shunday qiziqli eberlar bo'lganda, ul уже anlaşıla klipning nendidir ideyasi, tsellari bo'luvi ham ul kishi uchun, xalq uchun kerakligini anglaysan. Ikkinchi klip endi so'zsiz, bunisi shinlarasida kompozitsiya, jir tugul, garmoniya. Harmony. Dris. Haligi klip qoida tushirildi bizning. Bu klip Qozonning eng mening o'ylamimcha yaxshi klublarida tushirildi. U Ray, hozir endi u legenda deb atala 51 shtat ham Persk klublarida. Ham Ural tog'larida, Boshqirdistonning Ural tog'lar bo'yinda. Bu Boshqirdistonga kelib chiqing narsa bilan baylasing. Shulayqda Tubaga mingan gibi boshda olib qaytdim. Anda yuzoq normalni turay, anasin kiri qaytganda nechta kelib chiqding? Nega shu Ural tog'larini saylandingsan? Mening tiyanilarim bik romantik kishilar ham biz balaki shoqda 97-yillar bo'lgandir endi. Mening ikki egizak singilkashlarim bor, shu qizlar. Bizni butunimizni tiyanilar jeydi, ham biz hippilar kebik ketaylik путешествие jeydi. Har jeyni. И shunda bizni obaralari shu boymaqiqlarına, Ural tog'lari bo'yina biz anda shu palatkalar qurib, shunda yashab yotaylik, ham shunda endi mening anda muhabbat uyandi. Shu yoqlarga. Shu yoqlarga tura bora, nechikdir men u yoqlarni kishilarga ko'rsatasi kela boshladi. Tatar dunyosida g'ana tugul, endi shunday mировой masshtabda. Shunga ko'ra u klipning tili da yo'q deyga bo'la. Ham nechikdir shuni tudarda endi. Mana bu klipning ideyasi senda yurdi, bitirilib. Ideyasi menda yurdi, ham Garmoniya degan ismni da shu o'zim o'ylab topdim endi. Mening ko'rsatasi kelaydi klub dunyosin ham tabiatni, ham shularning garmoniyasini endi. Klipni tushirgachdan o'zing shu klipni sen tilagancha kelib chiqqanini angladim. Sen tilagancha kelib chiqdimi? Ko'proq men tilagancha kelib chiqdi, lekin o'zingga kritik yoqdan qarab kerak. Shunga ko'ra men bir qachonda o'zimning ishlagan ishim bilan to'g'risincha davonli bo'lgan yo'q. Qanoat bo'lgan. Qanoat biz. Bugungi kunda narsa ustida ishlaysan? Albom dedingiz. Bugungi kunda albom Tatarcha qachon chiqib u ishonib qolaman endi shu avgust ozoqlarına chiqar deb. Albom bilan tugul, tag'in Elshad Rahimboyev bilan yangi klip, mana ideyalar tuva boshladi to'shlab. Biz ana уже nendir shunday A1 kanali ramkalarida ishlaysak kerak, ham A1 ga berilgan. A1 kanali shunga tugul, ishonib qolam A1 kanalidan translyatsiyasi barashagani. Bu klip nendiyrak? Slow tilsiz klip. Bu tilsiz klip, yana saksofon bilan bo'lashaq, lekin ansindi bik shunday brutalniy bo'lashaq endi. Anda ideyalar, planlar biz Elshad bilan kechagina so'rashdik, unda bik ko'p, lekin ularni hali sir bo'ladi, sir etib tutasiz. Sir. Haligi kiyali yozilganmi klipga? Kiyni shular Qaynor Sharapov bilan yoza boshladik. Siz birga boshda kiy yozilib, andan klip tugul, kirisincha nechikdir parallel ravishda ideyalarda bor sizning. Kiyda yozilganmi? Garmoniya klipin tushira boshlagach, bizning track yo'q edi hali. Klip tushirilgan edi, klip tushirilgan edi. Qachon avgustda tushirilib bitdi, примерно. Qo'ydiqda men Aynurni konsen sirkitam edi, trackni ishlab bitir. Ularning klip chiqmaydi. O'tagi где-то 2 oy track ishlandi ishadag'in. Klipdan so'ng hali 2 oy so'ngroq. Bu klipni yarti yil tushirdik, track 1 yil deyiladi. Shunga ko'ra jamoat, klip tushirga o'ylasangiz, keyin oxirdan da yozasiz. Bir tatar klibi, bir shu tilsiz klip degan ism berdik o'zimizga. Balki shulay tatar o'zi sen o'sha tatar xalqында sen ranjibmassan, ularga da bo'lak etasan. Yo'q, ansida tilsiz bo'la. Ansida saksofon, lekin anda endi shunday tatar
халык көйе булыр дип уйлыйм. Әле язылмаган көй. Клип төшереп беткәч язабыз без аны. Айнур белән бергә утырабыз да язабыз. Халык көйе булачак. Ну, ул бик лирик булачак һәм анда инде без күрсәтәчәкбез шундый иске үйләр, авылларны, ничек авыллар бетә, авылдан ничек яшьләр китә, шундыйрак инде контраст күрсәтәсе килә инде. Бу сезнең сериал була аласы. Сериал. Авыллар бетә, яшьләр китә. Шәһәрләр төзелә. Шәһәрләр төзелә. Һәм шушы шәһәрләрдә, клубларда уйный Мазурсак. Клубларда уйный. Клубларда уйнау сиңа үзеңә шахсан ошыймы. Яисә син клубларда уйнауны акча эшләп итеп кенә карыйсыңмы? Классик диден син, классик диден. Клубларда син бер классик, бахны уйнамыйсың. Штраусны уйнамыйсың син. Но мин анда клубларда тоже кертергә тырышам инде, ул ниләргә ничектер мотивларны әзрәк. Ну, ул миңа әлбәттә ошый, чөнки клуб дөньясы ул яшьләр дөньясы, ул шундый эйфория, ул матур кешеләр, матур кызлар, әйе. Үземә ошый ул минем бик нык. Һәм икенче яктан ул бизнеста дип әйтеләм, әйе. Ул мине ошата, ишертә, киендерә. Син үзеңне бүгенге көндә нинди музыкант дип саныйсың алайса? Клуб музыкантымы син? Син классик музыкантмы? Син җырчымы? Мин клуб Син клуб җырчы, клуб саксофонисты җырчы. Юк, мин алай яратмыйм вот менә когда әйтәләр, то что и клубный саксофонист дип или просто бу бит саксофонист дип. Мин үземне төрле яктан Просто король дип әйтәсең. Юк. Ну мин клуб музыкасы гына уйнамыйм. Менә төнлә мәсәлән ул клуб музыкасы була ди. Берәр концерт булса, мин анда җырлап та җибәрәләм. Җырлый әле. Джаз да уйныйм. Классик концертлар булса инде оркестр белән уже анда классика, джаз, шундый көйләр була инде. Син алар арасында кайсындыр якын күрмисеңме моны? Әйтик, менә минем әгәр дә теләгем булса, менә шушы гына музыканы уйнар идем дип. Яисә сиңа кызыкмы бөтенсе? Юк, миңа бөтенсе кызык, мин яратмыйм теге однообразиене бер төрле бер нигә эшләсәм, ул мине бик нык туйдыра башлый. Артур, без синең әлегә генә барышында 2 сеңлең бар икән белдек. Бармы синең тагын туганнар? Бер туган. Бәй. Бер туган юк, без бишәү Бер туган әбиең дә юкмы? Әби. Бер туган әби бар минем. Сез бишәү? Бишәү. Тукта, бер сеңлең. Әти, яни мин 2 игезәк сеңләшләрем кызлар. 5 туган. Бер гаиләдә 5 туган яшибез иде. Әйе. Әти, минем әти Азнакай районыннан, Акбуйларыннан. Азнакай мэры дип әйтеп торам мин. Яни Башкортстаннан, шул Урал тауларыннан. Менә каян уянган икән сезнең мәхәббәт. Әйе, шуннан. 2 игезәк сеңләшләрем инде. Алар чалыган. Әйе, берсе шалда калды, икенчесе монда укый. Икенчесе минем белән яши. Әткәмчә минем әти-әниләрем бик романтик кешеләр. Минем әтием яшь чагыннан тоже диджей булган яшь чагында. Диджей Мазер. Диджей Мазер. Хәзер инде ул күбрәк сәясәттә һәм балалар белән эшли, КВНнар, шундый мәктәпләрдә укытучы дип була. Әнием исполкомда эшли. Музыкага мәхәббәт һәм ничектер музыкаль фоннар минем уйлавымча ул бабаемнан күчкән. Минем бабай. Кайсы бабай? Баянда уйнады, Азнакай ягыннан. Әти ягыннан бабай. Әйе, әти ягыннан. Әти ягыннан бабай. Баянда уйнайды. Малай аның диджей булган. Һәм аның саксофонда уйный башлаган. Җырлый да башлаган әле шуңа өстә. Еш кайтасыңмы? Шалыга элек бик еш йөридем. Төрле чыгышлар белән дә. Хәзер ләкин вакыт җитми. Хәзер менә инде 2 ай элек соңгы тапкыр кайткан идем. Әни дә шалтырата башлады инде бик интеп теге. Улым кайт. Улым кайт. Сагынам дип. Мин үзем дә сагынам инде. Сөт биреп җибәрәсе бар, ит биреп җибәрәсе бар, кайт тизрәк. Юк, бит шалда яши. Шалай да булды. Юк, кибеттә акчалар да сөт биреп җибәрәләр сиңа. Нәрсә санара? Шулай итеп була бит. Шул вакытта әтиң үзе киләдер бәлки сиңа. Әти бик еш килә. Әти эшләре буенча йөрим дәге. Күрдегезме? Малае кайтмаса, әтисе үзе килә. Вот әле бүген дә монда әле. Бүген дә монда. Сәлам әйтерсең бик күп итеп бездә. Ул турсы сәлам әйтте. Әйттеме? Аны сразу әйтергә кирәк инде программа башында ук. Барыгына сәлам әйтәм. Казанда ничә ел син?
Озында мен хәзер 5-нче ел булачак. 5-нче ел. 5-нче елда яшисең, иҗат итәсең һәм укыйсың. Һәм бергәләп иҗат итү дигәннән Айнур Шарапов, Айнур Бүре исемен без кузгаттык бит инде бүген беренче тапкыр. Искә төшерергә без Бүре дигән рэп команданы. Рэп команда дип атарга буламы? R&B дил. R&B. Әлеге команда. Бүгенге көндә ул команда буларак җырлар яздырмый бугай. Ләкин җырларын, аның җырлары барары чыкты. Хәтерлим әле мин. Ул проект кайда туды? Казандамы? Яисә Чаллыдамы? Ул бик кызык иде. Без Айнур белән, Алмаз белән, Алмаз Мигулин һәм Айнур Шарапов белән Шалда таныштык. Бергә училищеда укыдык. Бергә сәнгать көллиятендә укыдык. Һәм шундан инде безнең идеялар туа башлады Казанга күчәргә һәм Казанны яуларга. И шунда без Айнур белән җырлар яза башладык. Ул инде уже китергә безнең 4нче курсны бетергәндә уже Казанга китергә вакыт җиткән иде. Җәй көне шундый ничектер тиз итеп шундый җырлар яза башладык. Бер 7 җыр булды бигәндә. R&B стилендә. И шундый планнар иде безнең киләбез, җырлыйбыз, ул җырларны тигендә җырлыйбыз, монда җырлыйбыз, безне чакыралар, бөтен җиргә тигеләбез. Озак килдек тә шундый утырып шул җырлар белән нишләтергә бу җырларны. Кая бирергә? Тигендә бирергәме, монда бирергәме? Ну, ничектер ул безнең килеп чыкмады диергә була инде, чөнки без аны дәвам итмәдек. Эшне эшләгәндә бер ноктага бәргә кирәк бит харап. Без ничектер Казанга күчкәч, һәрберсе үзенең эше белән шөгыльләнә башлады. Мин уку белән, тегелбай, клубларга кирип киттем, саксофонда уйный башладым клубларда. Шуңа аңа дөресен әйткәндә вакытта җитмәде. Ну, Бүре исемен ул вакытта мин уйлап тапкан идем. Алып калды Айнур. Алып калды Айнур. Компенсациялар диләр, команда. Ул группада без икәү идек. Син күбрәк вокалны алайдың анда, әйме? Ялгышмасам. Вокал Айнур язды. Кийин сүзләрен мин яздым и җырладым мин. Ну, Айнур тоже инде анда. Ушыл балды инде. Йо. Йо, кулында рэп та укыды. Артур, безгә баянчы килсә баянда уйный. Биши килсә би, гитарист килсә гитарда уйный. Ну, алар безгә килгән юк, конечно. Но саксофончы, саксофонист килгәчтен, син инде. Берәр ки булса да уйнавын сорар идек без синнән әлеге. Ага, монда каяндыр саксофон да бардык килгән. Чудеса телевидения. Бу булды Иван Дорн Бигуди. Так. Хәзер әзрәк джаз мотивларын. Угадай мелодию уйныйбыз хәзер. Мин белән бу кино. Гадәттә шалтыратасың да берәр компанияга. Пока все операторы заняты, подождите 5 минут это торган мелодию. Камера бер татар үзебезнекен рәхәтләндереп, кыздырып. Әфәрин, Артур, бик зур рәхмәт шушындый матур саксофон шыңын тыңлатканың өчен. Кызганыч, безнең программабыз ахырына да якынлашты. Артур, шунда килгәнең өчен бик зур рәхмәт. Бик талантлы егет икәнсең. Һәм моны тагын бер кат исбатладык. Сабылашу алдыннан синең беренче киңәшең, теләгең безнең телевизор караучыларга. Саксофон сатып алсыннар. Саксофон сатып алды. Яшәгез, рәхәтләнеп яшәгез, һәрбер секундның, һәрбер һава алуыгызга шатланып, рәхмәтле булып, чөнки бу дөньяга без бер тапкыр гына килгәнбез икән. Эшләргә кирәк, нәрсә эшлисең килә һәм нәрсә күңелеңә ята. Һәм сабылашабыз да без әлбәттә инде бер кичкенә генә шундый бер саксофон отбивкасы белән. Пока!
Бүгенгә сезнең белән саубулашып торырга мәҗбүрмен. Яхшы кайфыгызны югалтмагыз. Безнең белән бергә булыгыз. Булдым сезнең белән мин, диджей Вас. Пока. Безне һәр тапшыруга зауыклы киемнәр белән тәэмин иткәне өчен Мегаполис һәм Эверест кибетләренә зур рәхмәтебезне белдерәбез.